Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының иҗат коллективы 2021 ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан телебез дип аталган җыр иҗат итте. Бу җырның презентациясе берничә минуттан булыр. Әлегә кунакларыбыз белән җыр тарихын барлыйк. Бездә кунакта Татарстанның ат казанган артисты Зөлфия Вәлиева белән җыр идеясе авторы Илфак Хафизов. Бәйрәм бүген белән сезне. Тәбриклибез. Һәм әлбәттә инде Зөлфия сезнең җырлар язганны белә идек, мотор җырлар инде хитка әйләнгәннәре дә бар. Ә менә булай гимн язып карарга дигән омтылыш ничек туды ул? Гомердә дә гимн язырга хыялым юк иде, теләгем дә юк иде. Менә Илфак булмаса, мин гимн язмасын. Шулай итеп, Этәргеч бирде. Аңа нинди гимн турында сүз бара? Берничә сүз Илфак. Без аны башында ук гимн ук булыр дип уйламаган идек инде. Гыйнвар ахырында, тел елы бит инде ел башында бик нык сөйләнелде. Bir künü yukarı aldığından tünne kileyini şunday dil uylar. Şunday uy kilip düştü de yatkan yerine sikirip durup şiir yazdım da metem toktayla yazdırıp qarıyıq hələ. Andan alda biz indi teatrda belekegine şu tel yılına bağışlanğan şiirlerini video yazadırıq. Zülfiya apa bilen yazdırıp qaradık da qaram etem Zülfiya apa şunday jingilgine. Elfak yazdırabız dedi de eng birinchi şunday yazdırıp qaradık şiirini. Qaram metem bu jirni da berip qolayman Zülfiya apaga. Çünki men buning oxirina qadar borib yeterine bugün tag'in ishonmagan edim. İşlep qarıyıq, barıp çıksa eybet bola. Barıp çıkmazsa yarar indi. Biz bir teatr dünyasında qoynarбыз деп инде. Şundan soň bu şiir tudy, bardım nege teatrga jigirip bardım ikinci günü erten Şamil abay var indi bizning Farhadinov, onun aytam ol yazuvchi bulgaçtan. Ayda düzeltdik dep ol azrak fikirlerini özgər alıştık da, almaştık da Zülfiya apаны tutup alıp şunda teatrda yanında aytam Zülfiya apa sirитip kine aytam. Tege әле эшләнмәгән эшне бит кычкырып жүрүп булмый. Менә шушындай идея бар. Тел йылына. Әйдә бер җыр язып карыйк әле. Безнең театр артистлары белән җырларга. Әйтик теге бәйрәмнәр күп булыр, рәхәтләндереп, сәхнә тутырып, зал тутырып җырларбыз бәлкем. Шушындай итеп, аннан соң берәр инде җай чыкса, бәлкем клип итеп телевидениега, Инстаграмга, Ютубка да кертирбез мәйтәм. Ялландык инде. Шуннан соң Зөлфия апа әйтә, ни ди, ярый Илфак, эшләп карарбыз инде диде дә, әле ул да бик ышаныч белән шундук алынмады. Ләкин мин дә сөйләштек тә, берникадәр вакыт үтте, мәйтәм, ярар, булармы юкмы? Кем белгән? Юктыр инде күрәсез, Зөлфия апаның вакыты булмады ахырсы, бер 2 атна үткәчтен, башка эшләр белән инде мавыккан Зөлфия апа килде. Илфак, без төн утырып ди, Гөлчәчәк апаң белән әзрәк шигыреңнең сүзләрен үзгәртеп, җыр яздык ди. Гөлчәчәк Хафизова. Аннан соң инде Гөлчәчәк апа белән очрашып сөйләшкән, Гөлчәчәк апа ничек яздысың? Соң ди, өйдә ди, ашарга зилә утырам ди, Зөлфия килеп керде ди, кружкасын тотып ди. Кружкасын нотасын тотты да ди, минем пианинога кереп утырды, анда синтезаторлар бар икән. Менә мин җыр яздым. Алар бит инде күршерәгенә, мин ерак. Әйдә, миңа әзрәк шигырь туры килми, бераз гына ятып бетми, сүзләре кигә ятып бетми. Гөлчәчәк апа көлеп әйтә, мин ди бөтен эшемне ташлап, без төне буе җыр иҗат иттек ди. Шуңа күрә инде авторлары Гөлчәчәк апа күбрәк төзәткәндер инде. Аның идеясы гына минем идея. Аннан соң алар шулай кызып китеп, алар менә шушы теге бәләкәй генә башланган юморлам зурайды да, аннан Зөлфия апа гел җиң сызганып, шушыны безнең театр артистлары белән 4 тавышка бүлеп, аларны репетицияга җыеп, аннан һәрберсе белән эшләп индивидуаль дә эшләде инде аларны. Бик мактады. Хор башкару дигәндә Хафизов, Зөлфия Вәлиева, Гөлчәчәк Хафизова шылбырны дәвам итик әле. Тагы шылбырны дәвам итик. Чөнки андый беләсезме, менә ничектер ул күктән иңгән буласы эш булса, амин дигән сәгатькә туры килсә, аннары тартыла башлый. Шуның хәтле талантлы, матур кешеләр. Рәсим Фасихов безгә аранжировка ясады. Ис китмәле. Шундый матур аранжировка ясады. Аннары Ильяс Камал оркестры белән кушылды. Хор дигәннән мин бит инде беренче белемем минем хор җитәкчесе. Шуңа күрә мине бит хөкүмәт 4 ел буена укытты шушы эшкә. Менә шул эшне искә төшереп, тагын менә ноталарны шул көйне 4 тавышка салып, альт тенора, баслар, сопранларга бүлеп, партияларга бүлеп, матур итеп безнең театрыбызның труппасы, шуның хәтле сәләтле, талантлы артистлар 4 тавышка шул гимнны матур итеп җырлап, горурлык, менә минем өчен зур горурлык. Эшләрдә бик нык кайныйдыр теге театрның үз тормышы бар бит. Шулардан калып бөтенесе җыелып тавышлар белән репетициялар ясап. Бүген бу әсәр Аллаһ бирсә халык алдында башкарылачак. Бүген халык алдында башкарылачак, президент каршында башкарылачак. Амин. Ни опера театрында Габдулла Тукай премиясе лауреатлары кутлаганда
шул җырны башкарабыз без. Демәк, дебют булачак сәхнәдә беренче тапкыр. Беренче тапкыр дебют. Дәвамлы булсын, бәрәкәтле булсын, бөтен дөньяга таралсын, татарларга таралсын иде ул. Амин, иншалла. Шундый хыяллар, өметләр. Без инде Зөлфия Вәлиева һәм аның иҗатташлары эшләгән әйбер начар булмастыр дип уйлыйбыз. Дәвамлы булыр дип уйлыйбыз. Иншалла сезгә иҗади уңышлар, менә шундый кайнар сөенечләр, иҗат сөенечләрегез күп булсын. Рәхмәт бик зур, тагын бер кат бәйрәм белән таралсын дигәннән бу эшне башлап та җибәрәбез, чөнки хәзер эфирыбызда әлеге клипны күрә алачакбыз.